Безнең бит татар халкы инде ул бөтен дөньяга сибелеп яшәүче халык. Һәм шуңа күрә дә бина берләштерү өчен аңар бер мәйданчык кирәк. Ул безне борчыган бөтен мәсьәләләрне уртага салып сөйләү өчен мәйданчык. Менә Азатлык радиосы бүген әлбәттә менә шушы функцияларны башкара. Әгәр дә инде без менә Азатлык радиосының сайтын ачып карасак, биредә без инде Америкадан, Башкортстаннан бигрәк күп язалар, менә Татарстаннан кешеләрнең менә шушы борчыган мәсьәләләр хакында үз фикерләрен ачыктан ачык язган ларын күрәбез. Һәм шуңа күрә дә менә бу өлкәдә Азатлык радиосы һәм аның сайты үз вазифаларын бик яхшы башкара дип әйтәм. Һәм икенчедән, әлбәттә, менә безгә бит инде объективлык дигән нәрсә дә кирәк, проблемага киңрәк карау дигән мәсьәлә дә бик мөһим. Һәм Азатлык радиосы менә бу вазифаларны да үз өстенә ала, чөнки мәсәлән, җирле матбугат чаралары әйтеп бетерә алмаган мәсьәләләр дә бар. Аны да аңларга мөмкин, чөнки вакытлы матбугат чаралары да бит инде алар турыдан-туры кемгәдер бәйле, шуңа кадәр кемнеңдер мәнфәгатьләрен үткәрәләр. Һәм биредә кайбер мәсьәләләрне бәлки ачыктан-ачык әйтергә дә ярамый торган сада була. Һәм шуңа күрә дә менә Азатлык радиосы ул мәсьәләләрне дә күтәрә. Бу күзлектән чыгып караганда, бу мәйданчык менә шулай ук мөһим, объектив, күп кырлы, төрле яктан мәсьәләләрне карау һәм алар буенча фикер туплау өчен, әлбәттә, мин аны бик кирәк сайт дип саныйм һәм радиосы да бик мөһим дип саныйм.